Гомер барышында төрле бәйрәмнәр каршыларга туры килә. Бүген гаиләбез өчен бик мөһим һәм кадерле булган тантана. Яраткан хатыным, алтыным минем, Шаркова Равиля Рафат кызы 60 яшьлек юбилейын каршылый, дип башлана Татар Сайман авылыннан килгән җылы эчтәлекле котлау сәламе. Галәм буенда үскән бар чәчәкләрне дә җыеп, синең алларыңа куйсам да аз булыр куяным, дип башлаган үз язмасын хат авторы Рәфис абый. Мин үземне олы бәхетле итеп хис итәм. Пар канатым чит яклардан түгел. Бер ширәм таптап йөргән, бер мәктәп йылы узган, бер авылдаш, бер урамдаш кызым иде ул. Аның гына минем хатыным булырга тиеш икәнен бик иртә аңладым. Гүзәллеген сүзләр белән генә сөйләп бетерерлек түгел. Һавадан йылдыз тоткандай иң бәхетле кеше булып гаилә корган мизгелемдә истә минем. Хатыным белән кулга-кул тотынып, барлык авырлыкларны да җиңеп чыгып, бер кашыктан тормыш җыеп, бүгенге көнебезгә ирештек. Алтынымның сабырлыгы, түзем, төпле акыллы булуы да күпләрне сокландырырлык. Уңган куллы хуҗабикә, ягымлы тормыш иптәше, ачык күңелле, ылы йөрәкле, төпле тәҗрибәле хатын ул. Бар гомерен сәүдә тармагына багышлады. Әле бүген дә ул үз һөнәренә тугрылыклы калып, еш кына дус кызларына ярдәм итәргә ашыга. Мине олы бәхетле итеп, гомерем бизәкләре, батыр улым һәм матур кызымны бүләк итүче олы хәрефтән әни дә ул истәвенә. Кадерлем минем, шын күңелдән котлап бары саулык, исәнлек телим сиңа. Безнең бүгенге көнебез Аллага шөкер кылырлык. Бу алда да шулай булсын. Гомер барышында сине үпкәләтеп рәнҗеткән булсам, шушы көнең хәйләсендә гафу үтенеп, аңлаганың, тыңлаганың өчен рәхмәт укыйм. Алда да шулай, бала аныкларыбыз бәхетенә күмелеп, матур гомер сөрик. Мин сине бик яратам йөрәгем. Син ул минем ышанычлы ярым, терәгем һәм якын сердәшем, өмет тулы якты киләчәгем, шатлыклардан тамган күз яшем. Озак яшә, сау сәламәт булып, мәхәббәтең белән җылытып, яшьлектәге кебек сөям сине, бар дөньям, кайгымны онытып. Кайгы хәсрәт мәңге юл тапмасын, безнең тату бердәм ояга. Пар канатлы булып тигез яшик, бәхет, шатлык татып дөньяда. Авырлыклар инде артта калды, җиңеп бардык һәрбер киртәне. Бәхет, шатлык һәм куаныч белән каршылыйк без һәрбер иртәне. Киләчәктә сиңа күркәм тормыш, санама син үткән көннәрне. Мөмкин булса, җыеп бирер идем дөньядагы барлык гөлләрне. Хөрмәтле Равиля Рафатовна, матур юбилеегыз котлы булсын. Рәфис абый сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кояш булып балкып кердең син минем күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын
Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Тормыш булгач булгандар инде төрле чаклардан. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Шаркова Равиля Рафат кызы хөрмәтенә бүген улы Руслан, килене Әлфия, кызы Рәмзия, кияве Руслан, оныклары Илдар, Талгат, Ләйсән, Булат һәм Мәликә дә котлау сәламе юллаганнар. Әнием, әникаем, нинди ягымлы һәм йөрәккә якын бу исем. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Без дөньяда бик бәхетле балалар, чөнки янәшәбездә безнең өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыгыбызны уртаклашучы, кочагына сыенганда балам, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әниебез бар. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң хөрмәтле, иң якын кеше ул. Авыр чакларыбызда да, шатлыклы минутларыбызда да без әниебезнең җылы кочагына сыенабыз. Әниләрнең йөрәк җылысы, балам дип эндәшкән ягымлы сүзләре безгә яшәргә көч бирә. Йомшак куллары белән башыңнан бер сыйпап узса, бөтен авыруларың, борчуларың беткән кебек була. Әнә шундый тылсымлы, бөек көчкә ия ул ана дигән изге зат. Әгәр без бүген зәңгәр күктә йөзгән ак болытларга, кояшлы җылы яңгырларга, түбәләрдән тып-тып итеп тамган матур көзге тамчыларга карап сөенәбез икән, без моның өчен әнкәебезгә бурычлы. Чөнки ул безгә бу матур дөньяны бүләк итүче, төнге йокыларын йокламыйча, җил яңгыр тидермичә безне үстерүче. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, безгә дә үз әниебез кадерледән дә иң кадерлесе. Җәннәт әниләрнең аяк астында диләр. Әйе, бу дөрестән дә шулай. Һәрбер ана үзенең йөрәк җимеше баласы өчен кайгыртып яши. Үз чиратыбызда без дә әниебезне яратып, анарга кайгы-хәсрәтләр китермичә яшиек. Әниебезнең йөзеннән бер кайчан да елмаю чаткылары сүнмәсен иде. Барыр юлларыбызны яктыртып торучы, мәңге сүрелмәслек кояшыбыз бит син безнең әнкәй. Әткәй белән алда да безне һәр вакыт җылы итеп каршы алып, тәмле ашларың, әткәйнең яккан җылы мунчасы белән балаларым дип сагынып көтеп торсагыз иде. Дөнья киңлегенә тиңлек әнкәемнең йөрәге. Әнкәй, сиңа бүләк итәм бөтен дөнья гөлләрен. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай улыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек. Борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетләрең булсын гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр. Тыныч, тиез тормыш, гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Бәхетле, озын гомерле бул безнең кадерлебез. Хөрмәтле Равиля Рафатовна,
юбилейгыз котлы булсын. Алда да бала оныкларыгызның бәхетенә куанып, гомер кичерегез. Самалыр шыжылап, ипи салыр үшін миш қызу.